Bir adım. Резида Гасимова. Бәлә көтмәгәндә килде. Башта Факия карчыкның аяклары шешенеп китте. Аннан ул бөтенләй аягына басмас булды. Карчыкның хастаханәгә йөртерлек бала чагасы юк иде. Авыл советына әйтсәң, бәлки районга алып баручы да табылган булыр иде. Ул никтер бу турыда уйламады. Кешенең әкренләп кенә тузуы, кояшның чыгуы һәм батуы кебек үк табигый иде. Факия карчыкка да картаярга вакыт иде бугай инде. Яшәмәде түгел, яшәде. Дөрес, башкалар кебек гаилә корып балалар үстерә алмады. Әмма дә ләкин туып үскән, гомер иткән авылында ул һәрвакыт аерым бер вазифа башкарып килде. Авылның үзенә күрә бер күзәтүчесе, каравылчысы, тикшерүчесе иде. Кышкы суыкның егәре кимеп, көрт баскан урамнарга язгы тансык кояш карый башлауга, Факия карчык эскәмиягә җәяр өчен әтисеннән калган тузган бишмәтләрен алып, капка төбенә чыгып утыра иде. Бер кайчан да буяу күрмәгән, җил яңгырларга түзә алмыйча каралҗым төскә кергән агач өй, аның каршында шулай ук эшкә ярый алмыйча черегән бүрәнә өеме һәм терәтеп куелган урыс капка. Менә шушы караңгы фонга иске такталардан гына әмәлләгән тәбәнәк эскәмиядә кыска кара бишмәт киеп, башына кыңгырт төстәге шәл яулык бәйләп утыручы Факия карчык шул кадәр килешеп тора ки, бер карауга ул хәтта ничектер күренми дә иде кебек. Тик олы кеше түгел, бала чага да аның янына тукталмый уза алмый, чөнки Факия карчыкның калын яңгыравыклы тавышы әледән-әле яңгырап тора. Галимә кызы, Фәһимнәр өйдә юк, эшенгә төшеп киттеләр. Фәнил малае, бәкәең түбән урамга таба чапты, йөрмә монда көтү куркытып. Шамил малае, Тәүфигың арткыры, уйнама ул колонка белән. Урам якка бер күз салу нияте белән генә чыккан күрше-тирә Факия карчыкның шаулап, гөрләп утыруына кызыгып, аның янына килә дә бер кавым капка баганасына сөялгән көе сөйләшеп тора. Аннары я эскәмиягә, я шунда каршыда бик уңайлы булып торган агач бүләгенә килеп утыра. Факия карчык исә һаман бер нәрсәне дә күздән ычкындырмыйча, исәпсез сансыз бәрәннәренә, я булмаса кош куртына уч төбе белән генә уеп алып ипи турый. Аның уң кулында ике бармагы юк. Бармаклары булмау аңа яшәргә комачауламый да иде. Менә аякларына баса алмый башлау тормышын бермә-бер күңелсезләде шул. Башта әкрен генә карават башларына, урындык артларына тотына өй ишегенә кадәр килә Факия карчык. Аннан ишек тоткасына ябышып, тезләре белән тупсага күтәрелә. Өй алды идәненә җайлап кына төшә дә, тезелешеп торган ярма, писүк капчыклар өстенә буш чиләкне өстерәп төшерә. Һәм куллары белән шул чиләккә таянып, тар сукмактан сукрана өй алды ишегенә таба шуыша. Бер карасаң, хайран киң өй алдының капчыклар белән тулуына аннан башка бер кеше гаепле түгел кебек. Берәрсе тәртипкә салып дип тотынсын гына әле аның чуланын. Бу җыела инде чиреп барган байлыкның мыскылына да тия алмаячак. Тик шулай да кемгәдер ачу белән сукрана карчык. Юк, кара син, бу чуланга ник кирәк булган шул кадәр биек тупса? Баскычларына тиклем шул кадәр текә. Иң түбән баскычка җиткәч, чиләккә ике куллап таянып, хәл кергәнче ял итеп ала да, үҗәтлек белән иске чиләкне тагын капкага таба күчерә. Бүген капкасын авырлык белән ачып җибәрсә, капка каршында кулларын артка куеп, түбән уч Минҗамал кортка басып тора иде. Факия, ни хәл? Ничек булсын инде минем хәл? Кибеткәме? Юк, синең янга тап төшүемие. Факия карчык бик ачык чырай бирәсе килмичә, сүзсез генә эскәмиягә таба борылды. Минҗамал кортка исә аның карашын юри сизмәмешкә салышып күрәсең, кысыла Факия карчык янына килеп утырды. Фазиләләргә кунаклар кайткан әле, диде ул бераз вакыт дәшми торгач. Гөлсинә, казларың тыкрык башына кереп бара. Факия карчының гадәттәгечә кисәк яңгыраган тавышы каршы як күршеләрнең һичшиксез өйләренә кадәр ишетелгәндер.
Интадан Миңнерәхим, таза миңгерәү, теге якка чыгып ку. Бу сүзләр инде Гөлсинәнең кос кулып азапланган кызына юнәлгән иде. Мужит кайтып биреп булмас бүтән, Фокияне дә күреп китәсем килә дип әйтә икән Миңнерәхим. Аның бит узган ел хатыны үлгән. Фокия карчык сискәнеп китте. Нәрсә дип әйтә ди? Дөресен әйткәндә, мине шуңар алданрак җибәрде инде Фазилә. Белеп торсын Фокия апа диде. Әнә килүче шул Миңнерәхим түгел микән әле? Фокия карчыкның йөзеннән кан качты. Ул кабаланып эскәмиядән төште дә чиләгенә таянып капкага таба ашыкты. Миңҗамал кортка аңлады. Миңнерәхим килеп җиткәнче, аның ничек тә капкадан кирип өлгерәсе килә иде. Миңҗамал кортка торып басып, үзенең какча гәүдәсе белән Фокия карчыкны капларга тырышты. Капка әкрен генә сызланып ябылгач, өстәвенә эчке яктан шапылдатып бикләнгәч, ул ник икәнен үзе дә аңламастан җиңел сулап куйды. Җите кара костюм чалбар кигән, әле хайран төз гәүдәле Миңнерәхим карт килеп җиткәндә, Миңҗамал кортка кулын маңгай өстенә куеп һәм як-ягына караңгылап, капка төбендә бер үзе басып тора иде. Исәнме Миңҗамал, дип килә-килешкә ике кулын сузды кунак. Исән, бик исән әле Миңнерәхим, синме соң? Күптән кайтканыгыз булмагач, аермачык танып та булмый бит. Тагын 1 елдан 20 ел буласы иде авылга кайтмаганга. Башта малай белән бәхетсезлек килеп чыкты бит минем, шуннан айнып булмады. Миңнерәхим карт күңеле йомшарып күрәсең сүзен дәвам итә алмыйча тукталып торды. Узган ел менә хатын да тегендә күченде. Шунда малай янына җирләдек. Нишләтәсең, барыбызга да шунда барасы инде. Әле Түбәниш Салихны күрдем. Фәнил белән дә сөйләшеп утырдык байтак кына. Фокияне дә күреп чыгыйм дигән идем менә. Мин дә Фокия янына төшкән идем дә. Ни бит? Өйдә юк икән. Аның апасы Гөлҗиһан Сосновкада тора бит. Шуның кызлары кайтып алып киткән. Кайчан кайтыр микән соң? Белмим шул, авыл кешесе әллә нигә бер чыгып китә инде. Баргач торыр дим мин аны. Миңнерәхим карт күзгә күренеп күңелсезләнде. Һәм Миңҗамал кортка белән салпы гына саубуллашып кайту ягына борылды. Ул урам уртасына чыгып җитә язган иде инде. Миңҗамал кортка әйтми калмыйм тагын дигәндәй, аны каты гына эндәшеп туктатты. Миңнерәхим, Фокияне әйтәм, сине искә ала инде ул, Гөлсөйли. Икенче кайтуыңда килерсең әле шулай да имә. Шушы гади генә сүзләрне ишеткәч, Миңнерәхим картка әйтерсең җан керде. Йөзләре ачылып китеп, Миңҗамал корткага кат-кат баш селкеде. Бу вакытта капка ярыгыннан карап торган Фокия карчыкның күзеннән бер генә бөртек күз яше сытылып чыкты да, җил ашаган кытыршы, җыерчыклы бите аша түбән тәгәрәде. Үлмим икән әле мин, дип уйлады ул нишләптер. Менә бит, күздән яшь чыкты. Китте. Урам яктан Миңҗамал кортканың тавышы ишетелде. Чыгасыңмы син, Фокия? Капка шыгырдап ачылды да, алдан гадәттәгечә Фокия карчыкның иске чиләге күренде. Алар байтак гомер сөйләшми утырдылар. Картайган Миңнерәхим дә, дип сүз башлады бераздан Миңҗамал кортка. Картайган, дип аның сүзен җипләде Фокия карчык. Яратадыр инде син аны, дип куйды Миңҗамал кортка кинәт үкенеч белән. Инде кавышкач, минем аркада ташлап кайттың бит. Мин аерылганга, миңа иптәш булыйм дип. Мин дә жүләриме? Әллә кайчангыларны искә төшермәле. Фокия карчык ничектер үз уйларына бирелебрәк, ап-ак тешләрен күрсәтеп елмайды. Шулай язган булгандыр инде. Фокияттәй, бу бабай синең егетең идеме? Яңа каз куып йөргән Гөлсинә кызы күмердәй кара күзләрен елтыратып, инде алар янына килеп тә утырган икән. Фокия карчык шапылдатып аның аркасыннан сиде. Син әле олылар сүзен тыңлап йөрисеңме? Егете генә түгел, ире иде ул Фокия биеңнең, дип ачыклык кертәсе килде Миңҗамал кортканың. Сабый билгеле аны тыңлап бетермәде. Сикереп торып капкаларына таба йөгерде. Әнәй, Фокияттәйнең егете кайткан. Карчыклар бердәм көлештеләр дә тагын тынып калдылар. Икесенең дә күңелләрен үзәк, үзгеч сагыш биләгән иде. Дөрес, үзенә бер төрле рәхәт сагыш иде бу.